Алтын чыгыш 2014 елда безгә беренче урын китерде. Әлбәттә, ул беренче урын сезнең өчен бик көтеп алган урын булгандыр. Шулай бит инде. Шундый шат булдык. Балалар бик сөйнеп. Менә менә сез әзерләнгәндә, әлбәттә, бу җиңүләр ул балаларның эше генә түгел. Ул беренче чиракта сезнең көчегез һәм шулай ук район җитәкчелеге, әти-әниләр дә булышадыр. Район безгә ярдәм итә, костюмнар тегергә. Әти-әниләр поддерживать итәләр, шулай ук инде әти-әниләрнең ярдәме тоже бик көчле. Әлбәттә, Эльвира Илгизовна һәр елны яңа җырларга яңа костюмнар тегергә кирәк. Шулай бит. Менә костюмнар идеяларын каян аласыз? Костюмнарны без инде заказ бирәбез Чаллыда, студия мода безгә тегә. Мин идеяларны үзем әйтәм, алар эскизлар ясап җибәрәләр миңа. Мин сайлап инде заказ бирәм и шулай торып костюмнар тегелә безгә. Эльвира Илгизовна, ансамбльга 2000 елда оешкач, быел 20 ел, шулай була бит. Сезнең дә юбилей. Котлыйм сезне. Рәхмәт. Менә шул 20 ел дәвамында ничә буын җырчы үстердегез сез? Менә быел уже 6-нчы состав, 1-нче класс балаларын мин кабул иттем. Менә беренче чыгарылган балалар, аларның тормыш юллары ничегрәк узды, ничегрәк алар хәзер? Харкиядә күбесе үзләренең балалары бар. Әйдәсе килә үземнең кызым турында. 2-нче составта, как раз менә фантазия исеме кушкач, 1-нче составта минем кызым җырлады. Ул институт культуры Казанныкы бетереп, эшли, аның тоже үзенең төркеме бар, бик яратып эшли. Әни юлы буенча барды кызыгыз да. Димәк, сезнең эшегез нәтиҗәсен тапты, нәтиҗәсе булып, кызыгыз да менә иҗат юлы буенча китте. Ансы бик күңелле әлбәттә. Менә балалар, чыгарылган балалар очрашасызмы сез бүгенге көндә? Очрашабыз. Алар киләләр гала-концертка, Казаннар инде Казанга гала-концертка киләләр. Азнакайда булганда Азнакайда киләләр. Конкурс вакытында килеп балет итәләр безнең өчен. Алар белән һаман уже күптән киттеләр инде ансамбльнең барбар фантазиядә. Веселый ветер, веселый ветер, веселый ветер, моря
Созвездие Йылдызлык фестивале исегезге төшерәм быел 20-нче юбилейын бәйрәм итә. Һәм инде Йылдызлыкта катнашкан төркемнәр алар безнең тарихка кирип калалар. Менә Фантазия вокаль ансамбле да шулай ук безнең Созвездие Йылдызлык фестивале тарихында үз изен калдырды. Ә менә Эльвира Илгизовна, нинди теләкләр юллар идегез сез безнең катнашучыларга, бәлки әти-әниләргә, бәлки башлап җибәрүче җитәкчеләргә нинди сүзләр әйтер идегез? Мин инде җитәкчеләргә, балаларга уңышлар телим. Үз һөнәрегезне яратыгыз. Шул очракта гына сез уңышка ирешә аласыз. Великий строек, веселом грохоте в огнях и в звонах. Здравствуй, страна героев, страна мечтателей, страна ученых. Ты по степи, ты по лесу, ты к тропикам, ты по лесу. Легла родимая, необозримая, несокрушимая моя. Нам нет преград ни в море, ни на суше. Нам не страшны ни льды, ни облака. Пламя души своей, знамя страны своей мы пронесем через миры и века. Нам ли стоять на месте, своим дерзанием всегда мы правы. Труд наш есть дело чести, есть дело доблести и подвиг славы. К станку ли ты склоняешься, в скалу ли ты врубаешься? Мечта прекрасная, еще не ясная, уже зовет тебя вперед. Нам нет преград ни в море, ни на суше. Нам не страшны ни льды, ни облака. Пламя души своей, знамя страны своей мы пронесем через миры и века. Создан наш мир на славу, за годы сделаны дела столетий. Счастье берем по праву и жарко любим и поем, как дети. Пламя души своей, знамя страны своей мы пронесем через миры и века. Азнакай төбәге җыр төбәге дип юкка гына йөртелми, дуслар. Һәм Фантазия вокаль ансамбле моны исбатлады. Үз хыялларыгызга ышаныгыз, һәм алар һич шиксез чынга ашачаклар. Безнең белән калыгыз, исән-имин булыгыз. Очрашканга кадәр, дуслар. По бульварам дальше шел прохожий, птицы пели про апрель. Я с прохожей стал чернокожий, много уважай портфель. Шел мужчина чинно и солидно, презирая птичий перезвон. По лицу мужчины было видно, что весну не одобряет он. Что вся весна ни к чему, что не нужна никому, что вишняя вода ерунда, да, ерунда. Журчат ручьи, слепят лучи, и тает лед, и сердце тает, и даже пень, в апрельский день, березкой снова стать мечтает, веселый шмель гудит весеннюю тревогу, кричат задор
Цихла па па па